Һорау: малдың ите хәләл булһын өчен ниндәй кагыйдәләр буенча һуйырга кирәк? Беренчедән, кардәшләр, мал үзе хәләл булырга тиеш. Әйтәйек, суска. Уны ни тиклем таза ердә тотһагыз да, ни тиклем таза ризык ашатһагыз да, суска ул бер касанда хәләл була алмай. Икенчедән, ул, мәсәлән, ниндейдер урланган я башка харам юл менән табылган мал булырга тиеш түгел. Юкка әйтәйек, ниндейдер кеше харык урланыла тиеп, ана шул харыкты бисмилла, Аллаһу акбар дип дөрес хуйдыра, мәсәлән. Юк, был хәләл булмай. Был башка сәбәптән, ләкин уның харамлыгы барыбер харам булып торып кала инде. Шуннан, әгәр мана үзегез тапкан, үзегезнең харыгыгыз, я һыйырыгыз, я башка теге салына торган малыгыз бар икән, уны дөрес итеп салыр өчен берәй намаз кылган, дингә ышанган кешенән салдырыгыз. Әгәр һез үзегез намазда икәнһегез, үзегез сала алаһыгыз. Буның өчен ниндәйдер зур белем кирәкмәй һәм озын дуга укырга ла кирәкмәй. Малды халагыз да, бысакты яхшы итеп үткерләгәндән һуң, мал ызаламаһын өчен инде бисмилла, Аллаһу акбар дип салагыз. Әлбиттә, салуның төрле нескәлектәре бар. Мәсәлән, кайһы ердән һуйырга, мал озак ызаламаһын өчен ниндәй тамырлары кыркылырга тиеш. Булар турында айрым китаптар язылган. Ләкин иң мөһим нәмә ана шул бисмилла, Аллаһу акбар дип әйтүегез. Тагы бер дә әйтәбез, без был һорауга җавап биргәйнек. Әгәр намаз кылган кеше булһа, тагы ла яхшырак. Чөнки күп мусламандардың шундый һорауы туа. Был малды кем салган? Салган кеше намаздамы дип һорайдар еш кына. Ана шундый шиктәр тумаһын өчен намаз кылган кешенең салуы яхшырак. Буның турала 73-нче һорауга җавапты карагыз, хылтанмаһын халабыз.